MTV. İzleyenlerimizi sallar mısınız? Sizler TV ekranlarınızdan yol bakar selamlar şiverem. Mir Rifat Zarimov. Demek efirde jırlağı kitapçılığı ulaşıp dostlar. İcatçı sürekli vakitte boş vakit ettirip bu dedi beteler. Alo, Нәрсә булды, ник алмыйсың? студияда мен жыр яздырам. Җимга төшерәбезме? Әйе, келем. Урамларда ялгыш кына сине күрдем. Бер күрүдә йөрәгемә шундук кирдең. Хисләр тулган күңелемә сине бит кирәк. Тоя алмыйм син дип тибә хәзер йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Алло, Рифат, сәлем. Ну кая инде син? Әйбәт бит инде теге җыр. Давай яздырабыз, кил тизрәк. Келем дигәч, келем бит инде. Келем. Давай, все, пока. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Очрашканда күзләремә карамыйсың. Әллә инде сөюемне аңламыйсың. Йөрим хәзер, йөрим җаным сине эзләп. Мәхәббәттән җаннарыма дәва кирәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Тик бер генә күз сал миңа. Өметләр бир тартыла бит җаным сиңа. Сөюләрнең алып мен син күкләреңә. Шакыр мине йөрәгеңнең түрләренә. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Ялкынында мәхәббәтең яным дөрләп. Яраттырдың гашык иттең мине нишләп. Юлларымда йөрим сине йөрим күзләп. Бары син дип яши йөрәк. Бары син дип яши йөрәк.